Assalamu alaikum, muhterem millettaşlar. Sizni izgi Ramazan ayında selamlavimiz bilen biz bik shodmiz. Dünyaga sibilib yashovchi millettaşlarimiz uchun kichkinagina ko'pir bo'lgan, ularning yashayishini yoqtirtgan programmamizni boshlaymiz. Siz tatarlar topshirig'ini qaraysiz. Bugungi chiqarilishda Лейсен Вафина Тулы шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез белән таныштыруны дәвам итә. Чырлар аша, биюләр аша, беләләр шулай вот тиха гына күрсәтәбез үзебезне. Без бар бит. И белсеннәр без булганны. Бугалыш тамагы авылындагы бер чарада Нәфига Гыйльмиҗановадан башка узмый. Укыйм, намаз укыйм. Кешеләр сакыралар, кешеләргә барам укырга, менә бүген дә барабыз. Төмән өлкәсендә ислам мәгарифе. Мондагы белемнәр минем тормыш юлымда хәзер зур үсеш алды. Менә мин инде беренче намаз укый башладым. 6 ай эчендә уже көндә 5 тапкыр намаз укыйм. Алмагачлар шешәк ата майның 15-ләрендә Шүпрәле районындагы Шланга авылында алма шешәге бәйрәме. Җырларны без әбиләрдән җыябыз, элеккеге җырларны үзебез искәтчеләбез. Тарихи ватан сәхифәсендә Әҗем мәчете хакында сөйләрбез. Узган тапшыруларыбызда бөтен дөнья татар конгрессының Франция башкаласы Парижга булган эшлекле сәфәре хакында сөйли башлаган идек инде. Бүген дә дәвам итәбез. Бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләренең Париждагы эшлекле сәфәре дәвам итә. Олар бөтен чыгыш телләрен өйрәнеп, аның җитәкчелеге белән сөйләшәләр. Читте яшәүче милләттәшләребезнең тормышы, яшәеше белән танышу үзе бер гомер. Тула өлкәсендә яшәүче татарлар турында сөйләүебезне дәвам итик. Сәяхәтебез Грицовский бистәсенә китерде. Биредә иҗат итүче Притяжение бию ансамбле белән таныштык. Рус ансамбле татар биюләрен өйрәнүе белән кызыксыну уятты. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Вафина. Ансамбль солистлары арасында нибары 2 татар. Беренче татар биюендә Ренат һәм Алия эшен әзерлиләр. Инде менең малае монда йөри, и Алия тоже монда йөри. Ну, баштан мин Дима янына килдем, дәмәтәм, Дима, безгә кирәк бер татарча танец. Безнең нидә Тулада уза иде День татарской культуры. И безгә кирәк иде анда нәрсә булса да күрсәтергә. Ул Ренат белән Алия белән ясадылар бу мине биюне. Аннан соң татар биюен конкурсларга алып баралар. Ул Туланың киң җәмәгатьчелегендә зур кызыксыну тудыра һәм җиңүләр яулый. Шулай итеп, тагын бер татар бию барлыкка килә. Монысын кызлар бийләр. Рус кызлары татар биюен бик теләп өйрәнгән, яратып, бирле бийләр. Бу аларның һәр хәрәкәтендә чагыла. В нем сразу чувствуется национальность. Сразу то, что это национальный танец сильный. В нем быстрота, традиции в этом танце. Сразу чувствуешь, ты понимаешь, как будто ты играешь ту роль той же татарочки. Такого никогда еще не было. Новые какие-то шаги, новые движения, новый ритм. И все новое. Новые костюмы, новый интерес. Танцую 7 лет. Уже танцевала и народные танцы, и казачьи, и испанские, и еврейские, разных национальностей. Но татарский, он отличается ритмичностью, быстротой, отдачей энергии, задорностью. Мне очень нравится его танцевать. Притяжение ансамбленинг сенхадиштекшисы Дмитрий Польшаков ленда оралашеву тигэле. Дмитрий, расскажите, пожалуйста, про ваш ансамбль, чем он уникален? Ну, мой ансамбль уникален ребятами, которые очень взрослые, старшие, то есть с ними очень
сложно, скажем так, работать, найти к каждому подход свой. Вот. К тому же танцы в основном берем из нелегких. То есть хочется удивить зрителя. А татарский танец сложно было поставить? Ну, для постановки татарского танца, да, я провел очень много времени в интернете для того, чтобы прочитать традиции, культуры, какой темп, какое основное движение. То есть хочется же передать полностью традиции, то есть не что-то преувеличить, как бы все взять то, что уже есть, своей культуры. Вот, к тому же движение, темп очень быстрый. Был бы как бы, вот я готовился к ребятам, думаю, как же я им буду показывать, как они вот осилят этот танец. Вот, но ничего, вот общими усилиями у нас все получилось. Татар биюләре ансамбльгә яңа сулыш эрдерде, җиңүләр алып килде җитәкчесе. Киләчәктә исә тагын 3-нче татар биюен дә куярга ният бар. Монысы татар милли мәдәни автономиясенең туган көненә бүләк булачак. Чырлар аша, биюләр аша, беләләр шулай вот тиха гына күрсәтәбез безне. Без бар бит. И белсеннәр без булганны. Биюләр, әлбәттә, бик күп көч, куәт һәм вакыт сарыф итә торган сәнгать төре. Ансамбльгә йөрүче укучылар атна буе мәктәптә белем алсалар, ял көннәрен тулаем шушы залда уздыралар. Әйе, дөрестән дә, төрле конкурсларда җиңүләр яулыйсын килә икән, шунсыз мөмкин дә түгел. Ләйсен Вафина татарлар, Грицовский бистәсе, Тула өлкәсе. Бір кіші язмышы да халқыбыз тарихы хақында сөйлей ала. Әбит дүния бойлап изгі ғамәлләр қылып, үрнек алырдай итіп ғымыр итушілер байтақ. Шондайларының бірсі Свердлов өлкәсінің Бұғалыш тамығы ауылында яшаушы, 9-шы дистәсін вақлаушы Нафиға апа Ғилмижанова. Ауылдашлары Нафиға апаны бик хүрмәт итәләр. Ул ғымыры бойы балалар бақшасында эшләгән. Лайықлы ялға шыққанда бар күшін яхшылық қылуға юнәлтті. Мәшет түзілішіне оқшалата ярдәм итә ол. Урал хәбәршеләре біз білән бірліктә эшләгән сюжетыбызны тәқдим итәбез. Нәфиға апа Ғилмижанова тумышы белән Свердлов өлкәсе Красноуфим районы Татар Яманзилгә ауылыннан. Кияүгә чыккач, Бұғалыш тамак ауылына күченеп килә. Нәфиға апа хатирәләрен барлый, сугыш һәм сугыштан соңгы тормышы җиңелләрдән булмаган. Сугыш вакытларда эшләдем инде, колхоз, совхоз булды инде ул вакытта. Ауыр эшләр эшләдем инде. Стрикада эшләдем. Балалар декрет касыган дип стрикада эшләдем сугыш вакытта. Ауыр булды инде сугыш вакытлар. Ул вакытта иптәшем бар ие. Сугыш вакытларда сөткәй. Ул өлгәнгә дә инде 50 ел. Үч баласын үзе генә ялгызы аякка бастыра, кызганычка каршы бер улы фаҗигале рәвештә һәләк була. Кызы исә күрше йортта гына, ә улы Екатеринбург шәһәрендә яши. Бүген Нафига апа бәхетле әни, өзелеп сөйгән оныкларының яраткан дәванисе. Нафига апа ислам канунлары буенча яши, 5 вакыт намазын калдырмый. Коръән укый. Нәфиға апаның Сала мәшетінің түзілішінә керткән үліші зур. Ауылдағы бір шарада оның мүнәжәтләрінен башқа узмай. Әйбәт кенә яшәйем, Аллаға шөкір, йөрейм. Укыйым, намаз укыйым. Кешеләр сакыралар, кешеләргә барам укырга, менә бүген дә барабыз. Бүген дә сакырдылар, сезне көтеп кенә утырдык. Менә шулай аят укырга йөрәем кешеләргә. Мәйтләргә ярга йөрәем. Укырга кирәк, укыйм. Укырга үгрәнеп алдым инде, бер үзем яшәгәс. Өлкән яшьтә булуына карамастан, Нафига апа безнең иҗат төркемебезне узатырга үзе чыкты. Өйдәге хуҗалыкны да яратып алып бара. Башкача мөмкин дә түгел. Авырлыкларга бирешмичә тормыштан ям табып, һәр көнне изге ният белән башлап яши ул. Киләчәктә дә исәнлектә, саулыкта яшәргә насыйп булсын. Роза Зиятуллина, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Төмән өлкәсендә ислам мәгарифе. Мондагы белемнәр минем тормыш юлымда хәзер зур үсеш алды. Менә мин инде беренче намаз укый башладым 6 ай эчендә уже, көндә 5 тапкыр намаз укыйм.
Олмағашылар шешек ата майның 15-лерінде Шупрәлі районындағы Шланға ауылында олма шешегі бейрәмі. Жырларыны біз әбілерден жиябыз, үлікігі жырларыны үзі біз іскәтчілебіз. Тарихи ватан сәхифәсендә Әжім мәшете хақында сөйләрбез. Дин иреге булдырылғаннан соң милләттәшләребез аның нигезләрен өйрәнүдә төрледән төрле чаралар булдыра. Төмән өлкәсендә имамнарның гына белемен арттырып калмыйлар, гади халык белән дә эшлиләр. Һәр вакыт төрледән төрле курслар оештырыла, якшәмбе мәктәпләре эшли, форумнар үткәрелеп тора. Хайбар вакытында именно такое событие было, Хайбар вакыты. Ишәтләрне тыйды, ярамыйды. Мөселманнар өчен ашарга рөхсәт ителгән ризыклар мәсьәләсе аудиторияда зур кызыксыну һәм кызу бәхәс тудырды. Хәләл һәм хәрәм турындагы сораулар белән имамнар һәр көн диярлек очраша. Аңа төгәл җавап бирү өчен Төмән өлкәсе диния нәзарәте һәр даим дини белемнәрне яңартып тора. Сәлимҗан Саматов өчен мәсҗид аның төп эш урыны. Казан ислам университетын тәмамлаган, моннан 14 ел элек Киндерле авылына күченеп килгән. Бер үк вакытта ул әле Төмән өлкәсенең Түбән Тауда районы имам хатыйбы Бұда. Районда ғымымен 6 мәшет, хәм бары тек Сәлімжан Хазіретніңіне дини білімі бар. Бұ курслар шул білімлерімні яңартып алу үшін міне деген мүмкінлік дей ол. Бұ семинардан да түп мақсат, ауыр болған, хазіркі савримин хаятта ичімлары бек қиым болған мәселелерді мұны шу ұстазлардан сорап, шыны біліп аламыз. Ва хамда бүтін Төмән үлкәсідегі қыри ауыллардан келеді кішілер алар білен сөзләшәміз. Сіздерді нечік мәсілер нечік ішлейді, нечік ұздыра сіздер хазір біздің Төмән үлкәсі бүтін Россияға ханафи мәсхабында. Россия Ислам университеті программасы негізінде ұйыштырылған курслар 3 күн дәвамында бара, елға 4 таппар. Курсларны ұйыштырушы Төмән өлкәсі мүсілманнары диния нәзәрәте қоршындағы ислам мәғрифәт үзәге. Мұндай түр білім беру программалары Россиянең күп кенә башка төбәкләрендә дә бар. Төп мақсат – дин әһелләрен белемле итү. 4 ел элек кадрлар җитмәүдә кабыргасы белән торды. Ул шахта имамнарга һәм якшәмбе мәктәпләрендә укытучыларга аттестация узуны керттеләр. Бүген сыйфат күпкә югары диялар. Безнең авылларыбызда теге пенсионер имамнар булса, бүгенге көндә яш имамнар уже аларның урынын ала башладылар теге. Имам булып, имам ярдәмчесе булып, шулай ук семинарларда безгә килгән укытучыларга сорау биргәндә дә бүгенге көндә уже имамнарыбыз теге бер төрле уже гади сораулар бирмиләр, бер диндә бер тирән булган мәсьәләләрдән сораулар бирәләр. Аудиториядагы күп кенә студентлар инде пенсия яшендә Нәфисә Тусмөхәммәтоваға дини белем алуға тәргиш бабасы биргән. Еш шахта мөмкинлек булмады, ләкин укырга бер кашан да соң түгел ди ул. Нәфисә ханым Сәйит ауылында дини оешманы җитәкли. Менә хәзер инде яш олгайгач, без хәзер дин юлына баскач, без дин белемебезне көчәйткебез килеп торады. Ә яшьләр, алар яшьләр уйлайдылар, әле безнең вакыт җитмәгән. Менә безгә дә килер вакыт. Менә сезнең хәзер буш, сез пенсияда, сез буш. Ә безнең әле бушлык юк. Менә без укыйбыз. Ә мин аларга әйтәм, сез хәзер белемне тизрәк аласыз безгә караганда. Менә безгә хәзер авыррак. 4 ел дәвамында Төмән өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте ислам уку йортларына 25 яш шәкертне җибәргән. Аларның кайтуын түземсезлек белән көтәләр. Төбәктә 113 мәхәллә. Күбесенә имамнар кирәк. Мөселманнар өчен якшәмбе мәктәбе ислам мәгърифәт үзәгенең тагын бер юнәлеше. Мондый мәктәпләрнең саны Төмән өлкәсендә 18. Бүген биредә соңгы дәресләр, укучылар имтихан тоталар һәм сертификатлар алалар. Бүгенге көндә беренче группа теге выпускаться итә. Белемнәре шактый булды, алар укырга килгәндә күп-күп сораулар бирсәләр, хәзер инде алар бүген үзләре дә әзер кайбер сорауларга уже бүтән кешеләргә җавап бирергә шулай ук күрсәтте. Группаларда кешеләр артып утыра, бер төрле кешеләр туганнарын, күршеләрен чакыралар. И һәм шул эше безнең дальше дәвам итәргә ниятләп торабыз. Төбәктәге якшәмбе мәктәбе укытучылары да аттестация узалар. Дәресләр атнага бер тапкыр уза. Программада гарәп теле, Коръән уку һәм ислам нигезләре.
Укушыларының яшләре 5 яштан башлана. Мындағы білімнер менің тормыш жылымда қазір зор өсеш алды. Менің де бірінші намаз оқи башладым 6 ай ішінде уже, күнде күнде 5 тапқыр намаз оқиым. Тормышымда мені ислам канунлары білен яшәрге тұрышам. Лекциялар, семинарлар, ұстаханәләр Сібірдегі мүсілман хатын-қызларында жәліп ете. Олар арасында іштимағы үйішмалар активистлары, ішқуарлар, хужабикәләр. Әңгәмә темасы түрлі. Бүгін олар Қырымнан келген қонақлар білән хатын-қызның жәмғиетте тұтқан урыны, роли турында сөйләштіләр. Бүгін бізлер, иншаллах, бүтін мүсілман қызларымыз, қардашларымыз бірабер, башта дини мәвзуларымызға эсасланып, сонра да рухият саасында бізге белгілі олған база мәліматларға көре тәртіплеп, иншаллах, пайдалы бір семинар кечірмеге планлаштырамыз. Хатын хәм әни роли дә исемлектән төшіп қалмай әлбәттә. Төп шигар замана мөсөлман хатын-кызы, белемле хәм актив. Гүлия Садыйкова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Элек-электән һәр төбәкнең, һәр авылның үзенә генә хас йолалары, бәйрәмнәре булган. Йыллар дәвамында аларга һәр төрле үзгәрешләр һәм яңалыклар керсә дә, алар үз төсен һәм төп мәгънәсен саклап калганнар. Татарстан Республикасының Шүпрәле районындагы Шланга авылында Бөек Ватан сугышыннан соң алмагачлар чәчәк аткан вакытта майның 15-е алма чәчәге бәйрәме уздырыла башлый. Ул бүген дә авылдашларның көтеп алган зур бәйрәме. Быйыл анда безнең хәбәршебез Рәмис Сафинда чакырылу иде. Атнаның нинди кене булса да элек вакытта шулай шахтадан кунаклар кайталар иде безнең авыл кешеләре. Шуннан да бу көнне Фәрит абый сыман бәйрәмгә читтән кайтучылар байтак иде. Һәр йорт каршында диярлек иртә таңнан урман буена барырга дип кайсы машинасын юа кемдер чәйнек самоварын әзерлек белән мәшгул. Элек гармон белән постоянно җыелып-җыелып бунда утыра иделәрендә. Шунда инде кайсы магазин булмаса, өйдән алып менә иделәр пешерә, йомыркасын, белек вакытта бәрәңгесен, йомыркасын, хәзер инде башка төрле бирләрен бар продуктлар. Бу бәйрәмгә инде әлбәттә безнең оештырмасак та безнең халык һәр вакытта да беш контестте киләләр менә урман буенда күрәсе матур, табигатьле аланда менеп ял итәләр. Кайтучылар инде әлбәттә авылдан киткәннәр, алар үзләренең туган якларын сагынып кайталар. Әйтәләр кирәк менә аларны жан тартмаса да кан тарта дип әйтәбез инде. Шүпрәле районының байтак авылларыннан аермалы буларак, Шланга шуннан да табигатьнең гаҗәеп тә матур урынына урнашкан. Янәшәдә генә урман, күлләр, авылны икегә бүлеп иниш ага, чишмәләр дә җитәрлек. Ул тарихы белән кызык сунучыларның әйтүенә караганда, Шланга авылына 15-нче гасырда нигез салына. Алар бирегә без төрле дигән күрше авылдан күченеп утыралар. Нәкъ шул чорда авылга татар кылагына аз гына сәер яңгыраган Шланга дигән исем кушыла да инде. Элек вакытта без төрле дигән җир булган авылыбыздан 6 километр яктарак. Ул җирдә татарлар, руслар, чуашлар, мордвалар яшәгәннәр. Шуннан соң инде алардан сораганда да сез кайдан дип әйткәндә без төрледән дип әйткәннәр инде. Һәм татарлар менә бер элеше безнең урман буена, хәзерге авылыбыз урнашкан урынга килеп урнашалар. Анда не су баскан. Сулык баскан менә югарылыкка халык үткән. Менә хәзер авыл халкы көннән-көн матурая бара, матур йортлар, халык матур яши. Авылыбызның исеме, тарихи исеме. Элек вакытта бит инде идәннәр таптагына булган, буямаган. Шуңа күрә идәннәрне юу өчен шлан үләне кулланганнар. Ул шлан үләне урманда үскән. Кешеләр инде шул шлан үләненә барганнар. Очраганда кая дип сорасалар, әйтәләр инде шланга барам. Менә шушы сүздән шланга авылы килеп чыккан. Шланга авылы Татарстанның көньяк-көн батышындагы иң ерак авылларның берсе. Янәшәдә генә Ульян өлкәсе булса, Чуаштан республикасы белән алар зандаш. Шланга авылында бүгенге көндә 700-дән артык халык яши, 215 йорт шулардан. Әйтеп үтәргә кирәк, эшсез өчен тырыш, хезмәтсез өчен халык бездә һәр елны диярлек менә шундый бәйрәм чаралары оештырып киләбез. Инде безнең традицион 60 еллардан бирле Без авыл белән танышып йөргән арада урман буенда майның 15-е алма чәчәге бәйрәме башланган иде инде. Ат чабышында катнашучылар ярышка, үзешәннәр сәхнәгә чыгарга әзерләнә. Мәдәният йорты каршындагы Гөлҗамал фольклор ансамбле кызлары авылда гына түгел, районда да уза торган бер генә мәдәни чарадан да читтә калмыйлар. Алар бүгенге бәйрәм сәхнәсендә матур бизәге булды. Җырларны без әбиләрдән җыябыз, элеккеге Җырларны үзебез искә төшерәбез. 60 еллык тарихы булган алма чәчәге бәйрәменә кемдер кунакка, бәйрәм карарга, дуслар белән чырашырга килсә, Шыгырданнан Нияз Хайбулов исә үз куллар белән әле яңа гына ясаган менә шушы паровозда балаларны йөртергә килгән. Монда листа
Бу үзе сам по себе әлінерсе, мотоблок. Бучкасы 200 литр бучкадан. Бұлар енді тракторабелер, нелері. Бұ бейрәннің тағын бір өзіне ғына қос болған бір еласы бар. Обычно біз күрей дегенде имен қычақтылар. Шул яши мен яштачақ яфрақ ярған бағытта, как будто имен кебек таза болуға, имен кебек сау болуға деп, имен қычақтылғаннан нәрсен енді яшел тиремді. Ну, инсек әйтірегенде, ұтырып, ятып тұрған әтінатларға шыл тиремді. Шулсы шифасы деп, енді яшел себежіп, мені қайда тұққан тиремді, шифасы зұр деп, да, шулай деп, қалған болған үшін дейлалар. Шыннан да мейданда һәр төрле уеннар, ярышлар барган арада байтак кеше урманга барып, юан именнәрне кычаклап, тилекләр тилей, Худайдан исәнлек сорый. Аллаһ тәлә саулык бирдеген иман байлыгы, янтыны сөйдеген иман байлыгы. Саулык бир Аллаһ тәлә. Байның 15-е җитте, Аллаһка шөкер, сак имен кычакларга килде. Иң матур именнәрне сайлады, гафрагара, имен кебек сау булык, таза булык, матур булык, гыртларыбызга бәрәкәт, үзебезгә саулык. Әкімдер исе тілек өтініштерін жерге ятып, яңа ғына шығып келуші яшыл өлен үстінде жерде тәгәрәп әйте. Олар шәйтсек қоталана. Қадірлі жерім, саулық бір барымызға да, үзімізге бір, балаларға, иліміме, әтиеніме, туғанларыма, тілек үшілерге, достарға. Елге тынышлық бір Құдайым, я Раббим. Бейрәннің тек майданында халық ойындары гүрлей, сахнада ауылдыз үйшендері шығыршасы, янәшедегіне отлар шаба. Татарстанда болған һәр бер кемнәрде жиле сатлары бар. Икенче елда да, киләсе елда да, бүтән елларда да катнашырга чакырабыз. Бәяле кыйммәтле призлар, кыйммәтле бүләкләр бездән бу вакытта әзер. Чүпрәле районы авылларында төрле форматтагы халык җыеннары уздыру матур гадәткә кергән. Аның чираттагысы 26 майда Татар тексе авылында узачак. Мондый бәйрәмнәр ул безнең мондый кичкенә авылларны саклап калуда бик зур өлеш кертә. Чүпрәле районыннан Рамис Сафин татарлар. Тапшыруыбызны тарихи ватан сәхифәсе белән дәвам итәбез, хөрмәтле тамашачылар, әлеге чыгарылыш күпләрне кызыксындыра. Дөрес, ул бит безнең баш калабыз белән таныштыра. Бүген без сезне Казанның иң борынгы мәчетләренең берсе, Әҗем мәчете белән таныштырырбыз. Әҗем мәчете Казан мәчетләренең йөзе кашы Фәтхуллин урамы 15-нче йорт адресы белән урнашкан. Бүген бу корылма шәһәр силуэтының бер күрке. Ташта гәүдәләнгән музыка сыйфатында казандыларның тарихи горурлыгы булып тора. Шиһабетдин Мәрҗәнинең Мустафа дәл әхбар исемле мәшһүр әсәрендә язылганча, бүгенге мәчет урынында 1810 елда Хаҗи Габделмәҗит бине Әбүбәкер тарафыннан манарасыз гына бер агач Аллаһ йорты салына. 1851 елда шушы урында татар шәһәр ратушасы башлыгы сәүдәгәр Мустафа Нәзир улы Әҗимов манаралы яңа агач мәчет төзәтә. 1873 елда аны яңарттыра, сиплетә, түбәсен һәм түшәмен тимердән эшләтә. Ә 1886 елда Мортаза бине Мустафа Әҗимов тирә-яктагы күп кенә йортларны сүттереп, киңәйтелгән яңа мәйданга зур һәм төзек итеп таш мәчет салдырырга керешә. Тик ни кызганыч, 1887 елда вафат була. Мәчетне аның варислары 1890 елда тәмам итәләр. Һәм ул шул килеш бүгенге көнгә кадәр сакланган. Әҗем мәчете элек 6-нчы җәмәгать завод мәчете дип тә аталган. Әҗем мәчете көнчыгыш Мавритания стилендә салынган булса да, манарасының ян кырыга урнашканлыгы белән ул татар гыйбадәтханәләренең традицион типтагы тош вариантын гәүдәләндерә. Мәчетнең гомуми композициясен бина архитектурасы белән стиль ягыннан тыгыз бәйләнгән зауыклы койма тулыландыра. Совет чорында биредә озак вакытлар мәдәният хезмәткәрләренең квалификациясын күтәрү курслары урнаша. Бер ара ул шушы хезмәткәрләр өчен тулай торак булып та тора.
Әже мәштінің ғайет әхәмиетлі тарихи хәм сәңғәт әсәрі үрнәгі болуын истә тұтып, ұзған ғасырның 70-ші йылларында оны түзікләндіру, хәм біріншіл қиәфәтіне қойтару йылында зұр үшләр башқарылған. Ғибәдәтхәне мүсілманларға 1989-ші йылда кері қойтарыла. Фасадларны реставрациялау һәм интерьерларны реконструкция эшләре 1992 елда Рафиг Билялов проекты буенча башкарыла. Бүген дә биредә төзекләндерү эшләре бара. Күрә генә белсин матурлыкны. Ул һәр җирдә синең тирәдә. Матур гамәлләр кылып яши, хөрмәтле тамашачылар. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Хушыгыз.